Жәй фасылы умарташылар үшінде жауаплы. Ел оңашылы боларма, ненде хауа тұрышы көті. Бұ һәм башқа көп түрлі сұрау умарташыны һәр вақыт ойланырға мәжбүр ете. Район бойынша рәсми рәвештә теркәлгән паспортқа ия булган 139 кешенең умарталыгы бар. Ветеринария берләшмәсе белгечләре тарафыннан алар күзәтү астында. Быел яз яхшы килде. Умарташылар бал уңышы яхшы булыр дип фаразлый. Умарта тоту эшендәге нечкәлекләр белән безнең хәбәрчеләр дә танышты. Шираттагы сюжет 50 баш умарта тотучы Марсель Мөхәммәтов хакында. Олы Шыңар авылынан Марсель Мөхәммәтов умартачылар династиясын дәвам итүче. Әби бабасы әтисе Рауль абый үз чорында данлыклы умартачы була. Үзе дә ныклап бу эшкә 1981 елда армия сафларыннан кайткач алына. Ул вакытта 2 генә булса, хәзер 50 баш умартасы бар. Бу эшне зурлап күрше Ыйыт авылында тормыш иптәше Рүзилә ханымның туган нигезендә җәелдергән. Бу нигезендә озак еллар кешесез торган урамны күреп торасыз. Бу урамда мин ниткән заманда белә башлаганнан бирле монда 7 йорт бар. Менә бу миннән соң монда уже ул йортларның берсе дә юк, анда кеше берсе дә яшәми. Шуңа күрә мен уйладым да, менә шушы тыныч урынга үземнең Шаңар авылыннан шушында бабай нигезенә ниеп килер, умарталарны алып килергә уйладым. Ничә ел элек? Монда хәзер минем 4-5 ел элек үземнең нигездә бакчада асрый идем. Күпләп асрый башлагач, кешедә бакчада эшләгән вакытта комачаулый башлады. Кемнәрдер бит инде кырт чагу ярамый, шуңа күрә күбрәк асрый башлагач инде шушы бабайның нигезен алып килдем. Гали Акбар бабасы Бөек Ватан сугышы ветераны, хатыны Мөкәррәмә белән 6 кызга гомер биргәннәр. Нигез хуҗаларының икесе дә инде хәзер гүр иясе. 38 елына киткәндә шуннан сугыш башланган, шул армиядан сразу турыдан-туры сугышка кирип киткән, сугышта булган 4 ел, аннан соң төзекләндерүгә калдырган, кыскасы гына бабай әйтсәк, бабай 9 елга якын, 8 елда 7 ай хезмәт иткән булып чыкты. Менә шуннан кайтканнан соң шушы нигезгә килеп төпләнә. Марсель абый бу нигезгә яңа сулыш өрүче. Ташландык, чүп, агач баскан җирне җыештырып, чын татарларга хас булган якты пөхтә урын барлыкка китерә. Бер ягында умарталык, икенче якта чөгендер, кабак һәм башка төрле яшелчә түтәлләре. Һәр көн монда умарталарны карап чыгудан башлана. Кортлар янында иң беренче барганчы, умарта карарга барганчы Димарга ут салырга минем иң беренче эшем пасика кигәннән иң беренче мин кагызып куям Димарны. Ул җана тора, мин үзем киенә торам, бөтен әйберләрне әзерлим. Умарта кортларын түке төтен белән генә куркытып була. Чөнки бүтән синәне канат белән сыпырып, сугып та әйбер белән дә куркытып булмый. Түке аны куркытып була төтендән ни өчен? Алар урманнарда улаларның сингән инде нәрсә бетик, диннарны сингән дип әйтикме? Урманнар янган вакытта алар күбесе шунда халак булганнар. Күпмесе кызлар кошып калган. Менә шуннардан кирип калган, алар төтендән курка. Без шуның өчен менә Димарга шушлайтып исерек салып, менә мин шушы исерекне шушлайтып әзерлим киптерәм. Менә монда имән исерге, менә ул озак яна, әйбәт яна. Умарта тотуның үз сере, үзенчәлеге шактый. Камил агачлы урын булдырырга яки биек коймак корып куярга кирәк һәм иң кирәге тәҗрибә, эшкә күңел белән бирелү мөһим. Умарта сез ниндине асрыйсыз? Менә шуны истән чыгармаска кирәк. Мин үзем хәзер улы яшьтә кеше буларак күбрәк менә лежак ятма умарталар. Менә мин сезгә күрәсезме, минем бундагы умарталарның күбесе ятма умарталар. Аннан соң инде ана арасында бар летний корпуслы умарталарны күтәреп куйган. Уны турда тора, анда корпуслы умарталар да бар. Аннары бар инде безнең багана умарталар дип. Элек бит инде элегрәк урманнарда осраган вакытта багана умарталар осраганнар. Ничек булган инде ул багана умарталар? Әйтик, жуан агачның ишен чистартып алганнар да. Естественный булган инде бу. Әйтик, битендә безнең кортлар, алар табигатьтә яшәргә җайлашканнар. Алар менә шул агач куышлыгында шунда яши торган булганнар. Менә андый умарталар. Мин үзем дә кызыгам. Әле кул җитеп бетми. 1-2-3 умартаны шушы агачларга асып куеп, шул куышта осрасым килә. Алга таба улар турында да уйлыйсы була инде.
Аннары менә кушма умырта. Мин монда бар бер умырта эчендә кергән бер һәрбер кеше сорый инде. Марсаби монда ничә умыртасың ди, бу умыртаң да зур дип. Икешәр умырта асрыйм. Бу куш умырта инде. Аның эчендә 2 семья табыш вакыты җитүгә, аның эше асат кына алына. Әгәр дә мөмкинлек булса, ошып та күрсәтерим. 2 семьяның берсе, например, начар эшли икән, картана икән, анысын алып эзләп табам да, 2 семьяны бергә кушам. Ул бик кеше семьялар, бик яхшы итеп бал бирә. Умарта кортлары ят исне яратмый. Аларның ачуын чыгарга теләмәсәң, чистарынып, махсус кием белән килергә кирәк. Йорт өстендәге калын материалларны да умартачы юкка гына түшәмәгән. Бу эссе вакытта үзенә күрә бер термос булып тора. Умартаны кызудан саклый. Монда тоже сырка белән тулган, шыгасы кортка чыккан. Бал күрәсезме, менә монда бал уже калын итеп бал төшә башлаган, менә күрәсезме? Якын менә монда уже бал төшкән инде, хайран җыйганнар, менә бу якта дагы, значит, бал табышы, бал кайта башлаган. Субханалла, бер инде яшәй икәнен дә калдырмыйча, моны әйбәтләп, тутырып куйган менә монда. Күрәсезме? Бөтен яшәйке тутырып, моны Алла белсә, субханалла, кортлар чыгачак. Бал кортлары гаҗәеп җан ияләре. Алар турындагы фактлардан таң каласың. Кортларга карап нинди һава торышы булачагын да белеп була. Иртән оядан чыкмасалар яңгыр я давыл көт. Кояшлы көн булганда бу хезмәт ияләре уңыш җыеп калырга ашыга. Һәр ояга керү юлында сакчы корт тора, бал җыеп шактый авыраеп кайткан туганнарын каршы ала ул. Үз йортын чит кортлардан саклый. Бу урта урыс токымлы кортлар. Юлына аркылы төшсәң, кешене чагып алырга да күп сорамый. Ел уңышлы килгәндә бер умарта 20-25 килограмм бал бирә. Хуҗаның тагын бер бурычы эшче кортларны төрле чирдән, агуланудан саклап калу. Тагын бер кыен ягы бар инде аның, умарта асраган вакытта хәзер төрле авырулар килеп чыкты. Иң беренче умартаның үзләрендә төрле авырулар бар. Инде нинди генә авырулар әйтмәсә, аскоферозмы да, варатозмы, эшкә итү бүтән төрле авыруларны булар инде элек ул хәтлек күзәтелмидер. Менә без асраган заманнарда, асрый башлаган заманнарда булар күзәтелмидер. Монысы бер булды. Умартаны асрауның бу катлаулы яклары дип әйтәм. Моны кеше белеп торга тиеш. Теге умарта асрый башлагач, 1-2 ел асрый да бу умартасы, всё, моның умартасы бетә. Аннан соң хәзер бөтен җирдә басуларны эшкәртәләр, верхний обработка, икенче төрле әйтсәк, өстән генә эшкәртү технологиясе кирде бит инде. Элек бит инде без зәпкә сукалап нитсәк, хәзер инде әкренләп без җайлаштык, тизрәк һәм экономичный итеп нидән генә эшкәртәбез. Җирне өскә эшкә эшкәртәбез дә чәчәбез. Бу экономик яктан билгеле файдалы. Бу умартачылар өчен нәрсә косягы файдалы түгел. Бу чәчкән җирләрне әгәр дә гербицид белән эшкәртмәсәң, бу җирләрдә чүпләрне үсәчәк. Ул аны беренчедән бетерә алмаячаклар инде. Шуңа күрә хәзер кортларны ничек дип әйтим, менә рапс кортлар шатырган рапс, нигә калдырган, ырлыкка калдырган люцерне, һәм тагын башка шундый кортлар кызыга торган культураларны әгәр дә гербицидлар белән эшкәртәләр икән инде, бу умартачыга бик зур зыян китерә. Басу кырда мондый эшләр булганда хуҗалык җитәкчеләре телефон аша кисәтү ясый. Бу өлкә махсус комиссия күзәтүе астында. Умартаның номеры, паспорты тикшерелә. Йогышлы чирләр авыруларны ачыклау максатыннан кортлардан анализ алына. Нәтиҗәдән чыгып продукцияның яраклылыгы ачыклана. Умартачының кышлатуы да үзенчәлекле. Кортлар ябу астында урамда тора. Ашау өчен 20 килограммлап үз балларын калдыра. Булай эшләгәндә кышны яхшы чыгалар ди. Умартаны чыгардым. Аллага шөкер, бөтенесе исән саулар. Кортлар мине бик сарылып киткәннәр. Менә кайберләр инде монда полный ход эшли башлаганнар. Менә умарта авызында ниләрне уже чыгарып ташныча дип чыгарып ташлаганнар. Булар инде узган елга кортлар. Шулай көн ачылып китте. Аллага шөкер, менә бик батыр булып тора. Кортларны менә кайберләр инде полный чыгып аплет таси башладылар. Безнең герой һәр яктан сәләтле. Алган мактау, рәхмәт хатларының саны юк. Укытучы булып тәшли, заманында урак өстендә комбайн иярли. Искиткеч югары осталык белән талдан кәрзин, савыт сабаларда үрә. Эшли дә, күркәм итеп ял итә дә белә. Үз уңышыңа куану, үз балың белән саф һавада самавар чәйнән сыйлану иң югары ләззәт.